Бүгүнкү күн кире кайтмас бүтән һинең өсөн һиҙелмәй үткән иртәгә үтер тағы шулай тик ултырма яшь йөрәгең тула. Бер туктамай һинең тормоштың ашканы һиҙәһеңме ҡан ташҡанын. Бер туктамай һинең тормоштың ашканы һиҙәһеңме ҡан ташҡанын. Әйҙә, һәр көнөң башлана ошо һүҙҙән. Әйҙә, менәйек тауҙарҙың биегенә. Әйҙә, һәр көнөң башлана ошо һүҙҙән. Әйҙә, әйҙә, Аз йөрәгем оло мөхәббәткә бер ҡолаһаң кире ос бейеккә. Ғашиҡ булып көндә һәр минутҡа бөтә донъя һине бит ярата. Бер туктамай һинең тормоштың ашҡаны һиҙәһеңме ҡан ташҡанын. Бер туктамай һинең тормоштың ашҡаны һиҙәһеңме ҡан ташҡанын. Әйҙә, һәр көнөң башлана ошо һүҙҙән. Әйҙә, менәйек тауҙарҙың биегенә. Әйҙә, һәр көнөң башлана ошо һүҙҙән. Әйҙә, әйҙә,
башканың кулында. Бәхетле бул уның уянында. Алдама, янем, алдама, яратмауыңды мин күптән беләм. Сакырма, бәгърем, сакырма, мөхәббәтең башкага бирелгән. Алдама, янем, алдама, яратмауыңды мин күптән беләм. Сакырма, бәгърем, сакырма, мөхәббәтең башкага бирелгән. Aldama, янем, алдама, яратмауыңды мин күптән беләм. Сакырма, бәгърем, сакырма, мөхәббәтең башкага бирелгән. Башкортостандың баш калаһында 21 сәгать. Һез Ватан интернет радион тыңлайһыгыз. Хөрмәтле тугандар, эфирда Ватан Лайф тапшыруы. Һәр шаршамбы һәм йома 21 сәгатьтә үзегезнең хоралдарыгызны туры әйтергә бирә алаһыгыз. Хәерле сәгатьтә хөрмәтле радио тыңлаучылар, һез Ватан Лайф тапшыруын карайыгыз һәм тыңлайыгыз. Бездә Башкортстан 24 телеканалында музыка һөнәр төркемендә карарга була. Бүген инде бездә кунакта Земфира Рашидова. Земфира, һиңа кайнар сәлам. Сәлам. Мин ысын күңелдән күрүмә бик шатмын һәм дә инде без бәләкәй генә үзебезнең импровизациябызны эшләп үтәйек дип тәкъдим итәм. Ярай, уйнайм әллә? Әйдә. Афарин дип әйтергә генә кала. Чөнки мин быга тиклем дип әйтәм инде, башкорт кызларын әлбиттә курайда уйнавын мин тик нимәкедә генә күрә торгайым. Элекке хан заманында видеоларда күрә торганым. Үзем шулай дип шәхсән минем ултыруы, һин шулай дип башкорт рухлы кызы, шулай дип башкорт курайында уйнау минең өчен бик мәртәбә. Һиңа шуның өчен зур рәхмәт. Чөнки кызлар әлбиттә әдибәт, кемдер әлеге мәлдә курайда уйнай. Беренче тапкыр курайды ничә яшьтә кулыңа тоттың? 12 яшьтә. Минем юлым 15-нче музыкаль мәктәптә башлана. Бер көндә минем әсәем өйгә кайтты, әйтте: "Мин һине мәктәпкә бирәм." Мин шул тиккелем аптыраным, бәлки шул көндә мин Исләп калган. Әйе. Әле вакытта 10 ел уйнайм. Әйе. 13 ел уйнайм. 13 ел һин курайда уйнайһың. Әйе. Аңлашылды. Үзең кайһы кыттан? Өфе. Өфе калганда һин туганың һәм үскәнһең. Әйе. Ниндәй мәктәптә укынаһың? Ой, шул вообще кызык. Минем 5 мәктәп булды. Беренче ул Черниковкага укыдым, Шакшага укыдым и Хунга минем мәктәп 20-нче башкорт гимназиясы. Фатима Мустафина исемендәге. Әйе. Был сәбәбе нимәле? Шулай дип мәктәптә алмаштырды. Бигрәк рус әйткәндә Кочевник хумак. Ысым башкорт хумак әле кайда, мәсәлән, шундай хугыш сукмары булдың әллә мәктәптә? Юк. Сәбәбе нимәле?
Бер районда фатир алдык, шунан икенче районда фатир алдык. Вот күтеп йөренек. Тегеле була күсеп тик йөренек. Атайма рәхмәт. Аңлашылды. Мына шулык башкорт курайы, һин уйнай башлаганда, һинең беренче булып кумирың кем булды мына башкортлардан? Курайда уйнаганда. Азат Айткулов. Азат Айткулов. Чөнки ул нык рухлы, нык матур башкор халык одан көйдәрдә уйнай. Көйдәрдә уйнай. Әйе. Шулык мына нисек карайһың әлеге мәлдә мына яңа күренешкә шулык егетләр күптәре курайды. Мына мәсәлән Зайниддин Далаев бит инде ул курайда ла, кумызда ла, икенче инструментарда ла уйнай. Шулык бихисап егетләр яңа аранжировкалар язып, яңа стильгә алып, шуны курайда башкаралар. Һин был яшьтәргә нисек карайһың? Яхшы, бик һәйбәт, бик матур. Мин ятаганды яратам, агамак һәм саптар төркеме һәм башкалар. Зайниддин да. Азатбек Сурин. Әйе, әлбиттә. Чөнки оркестр мана шулай итеп мына без үз күреп үттек бит инде Евразия йөрәге фестивалендә Азат агай без уйнаны бит инде. Милли курайда һәм оркестр мана. Бик тәмле. Һәр курасы үзен сәлекле. Әйе. Мына шулык элекке алып карайык. Ишмулла Дилмөхәмәтов. Әйе, Гата Сөлейманов. Гата Сөлейманов. Кәрим Дияров. Ишмулла Дилмөхәмәтов, әйе. Әйе. Шулык мына Ишмулла Ришат Рахимов. Әйе, ул минем укытучым. Уфа сәнгать училищеһында мин укыган елдарда ул мине 4 ел укытты. Курай серләрен асты инде. Әйе. Әлбиттә безнең курайсылар күп, профессионалдар да күп. Һин беренче тапкыр курай тотканда, һинең дус иштәрен һиңа нимә дип эндәште? Хупланлармы әллә нимә теләһә нимә белән шөгыльләнәң дип әйткәндәрләр бәлки булгандыр. Шул вакытта мин рус мәктәбендә укыдым һәм дусларым, классташларым русса әйткәндә несерьезно отнеслись. Вот. Шул. Атайым, әсәем көн һайын әйттеләр: "Тырыш, балам, уйна", һәм вот шулай китте. Шулай итеп. Әйе. Әлеге вакытта күп кешеләр миңа ярдәм итә һәм шулай. Хәзер элек кемдер һиңа караган икенче яктан, хәзер бөтенләй икенче яктан карайлар инде бит. Мәсәлән, шул кайтыйк, кемдер аны һине йидди дип карамагандар, ул мәлдә бу курайда уйный, ярар уйнар да бетер берендә дә казаныштарга ирешмәс дигән кешеләр хәзер һиңа әлбиттә икенче карашта. Әйе. Чөнки кеше карай, күпме еллар үтте, мин һаман да уйный. Әйе. Беләбез бит инде, Бурж Харифта һәм Дубайда, курайда уйнаның икенче илдәрдә лә булганың. Кайсы илдәрдә курай моңын тараттың? Мин Палестина, Израиль сетәрендә булганым бар. Шу русский культурный центр, шунда без зур концерт яһанак, русско-башкирский, так скажем, русско-башкирская музыка. Бик кызык булды. Италияга булганым бар. 2 мәртәбә Египет сетәрендә булганым бар һәм Төркия якларында. Һәм шу майда Дубайда булган. Дубайда булды. Әйе. Был видео бик күп караулар йыйды инде. Әлеге мәлдә нисә мең йыйган? 50 мең. 50 мең контактта. Бәйләнештә селтәрендә 50 мең кеше һине караган ди.
бик күп рәхмәт һүзләр ишеттем, бик куандым һәм шул кешеләргә мин рәхмәт әйтәм. Хөрмәтле дуслар, без инде туры эфирдә эшләйбез. WhatsApp хандары 737-37-50-40-91. Был хандар буенча һез үзегезнең һорауларыгызны бирә аласыз Земфирага. Һәм дә инде иң матур һорауы без әлбиттә Башкортстан 24 телеканалы, Россия 1 телеканалы, Ватан интернет радиога бүләк тәдерләгәнбез. Ул да булһа 2 кешелек сакыру кагыды кинога. Хөрмәтле дуслар, йоклап ултырмайбыз. 737-50-40-91 хандары һезнең карамакта. Был WhatsApp хандары, WhatsApp хандарында язырга гына кирәк. Земфира, без ертыңлап үтәйек. Һинең башкаруында. Рәхмәт. Киттек. Шулай дип, хөрмәтле дуслар, 40 күк дигән без йырды тыңлап алдык. Йыр түгел инде, әлбиттә көй. Был кем язды был көйдө? Бу борынгы йыр Ишмула Дилмухаметов башкаруында мин беренче тапкыр шуны. Әлеге мәлдә ул обработка яһалынган. Ну,
как бы профессионал айтканда на ритм разложили. Вот Ралим Заманов менен и шул килеп сыкты. Демәк, был Рәлим белән бергә эшләнелгән һезнең эш. Әйе. Был трек касан быел сыктымы әллә былтыр? Юк. Ул Әллә ода теге елда Курайбатов булганы, шул вот Курайбатов. Әйе. эшләнең. Әйе. Аңлашылды. Һез тагыла Наил менән язып сыгарганыгыз көй, ул Шахтау дип атала. Шахтау был безнең элекке Шихан бит инде. Әйе. Шиханга арналган көй. Курайда мына ошундай мына яңгылап үттек бит инде. Музыка көк һезнең артабанда шундай буламы? Эшләүләр. Хәзерге стиль буенча. Әйе, киләсәктә булыр. Бәлки әлеге вакытта яй уйдар бар. Әлеге ял тәгедә эшләй. Әйе. Һеңлеләрең, кусларың бармы? Юк, мин бердем. Бердем. Атайың, әсәең Курайда уйнамай? Юк. Өләсәем Йырлай, башкорт халык көйләрен матур итеп башкара, һәм атайым аккордеон баянда уйнаган. Демәк, Алатайдан һәм өләсәйдән килә инде. Әйе. Булган йырмонга юнәлеш дип әйтәйин. Әйе. Тагыла һезнең классыгызда Курайда уйнаган кызлар һәм егетләр булдымы? Юк. Фатима Мустафиның исемендә? Юк. Бердең. Әйе. Училище вакытында мин 3нче курста булганда бер кызыкай поступать итте һәм әле вакытта ул 1нче курс тамамланы Уфы сәнгать институтында. Мин 4нче курста, ул шул кызыкай 1нче курста укый. Әле Башкортстанда һин белмәйме, нисә кыз Курайда уйный? Әле вакытта кызлар күбрәк минем караганда все больше и больше девушек размножаются. Кызлар күбрәк уйный башлады. Әйе. Демәк, һиңа карап, өлгө алып, кызлар шулай дип уйный башлаганнар инде. Шулык оркестр менән, шулык мәсәлән, симфоник оркестр менән эшләргә уй юкмы? Бер мәртәбә мин эстрадно-джазовый оркестр менән уйнаным. Вот шул Курайбатовда һәм Генри Манчини Moon River. Вот шул көйләрен башкардым. Әсәр килеп сыга. Музыкаль әсәр. Әйе. Музыкаль әсәр нисә өлештән тора әле ул? Бер өлештән тора. Әйе. Нисә минут дәвамында бара был? 3 минут. 3 минут. Әйе. Аңлашылды. Шулык безнең Курайда классик музыканы уйнарга мөмкинме? Әйе. Бездә иш Курай бар, һәм хроматический Курай бар. Бәлки технический зачёттарда мин хроматик Курай менән шөгыльләнәм, иш Курай менән шөгыльләнәм. Бәлки әле вакытта иң яраткан Курайым ул 5 тишек менән. Аңлашылды. Гомумән инде Курайдың тавышы моторрак. Ошондай шпондан эшләнгәнме, әллә Урал тауларында үскән Кураймы? Әлбиттә, урман Курайында ныгырак та, күңеллерәк тә уйнавы. Бәлки әле вакытта у нас современность и практика буенча ул, Әдрәк калыша. Әйе, шуга без Курайсылар шул шпон Курай менән йөрибез. Курайдарды алып әйткәндә, шулык үсемлек ярдәмендәге үскән Курай бар бит инде, шпондан эшләнгән. Бар пластик Курайдар бит. Әйе. Һәм мин күргәнем булды, тимер Курай. Әйе. Тагы инде Курайдар бар. Бүтән күргәнем юк. Күргәнем юк. Шулык Курайда ул
уйнаганда бит инде. Күптәре безнең элек йырлаганда, шул ук мәҗлес булганда баянга, курайга йырлай торганнар. Белек мин белек сакта, һин белек сакта бөтенләй шул башкорт халкының шул курай яудала Баянга кушылып, думбра менән бергә мәҗлес үткәргәннәр. Һинең моны пландар бик һәйбәт, чөнки мин һиңа тик уңыштар гына теләйм. Чөнки әлбәттә минем өчен бу бик куанычлы хәл. Ошондай башкорт халыгы үз курайын үз итеп, егетләрдән алып караганда бөтә башкорт егетләре курайда уйнарга тиеш бит инде ул. Ләкин уйнай белмәйләр. Һин кыз бала булып та ошай дип башкорт курайын уйнаткан өчен һиңа зур рәхмәт. Рәхмәт. Без Наил баштай алманан бергә һез язган тректа дип әйтәм инде, тамак тамашачыларга. Һәм шул шахта турында бергә һүз әйтербез. Киттек. Шулай дип, хөрмәтле достар, Земфира Рашитова, Наил Башстайл, Шахтау дигән без композицияны тыңлап үттек. Бұл композиция нимәгә багышланган? Шул турында һөйләп үтәм, кәйбәт булырны? Бұл трек Сердце Евразии дигән фестиваль әле генә үтеп китте. Шул багышланган фестивальгә һәм шулай ук без Наил белән күпме вакыттар уйланык.
Ничек эшләргә дип. Әйе, шундай рухлы трек ядырга нисек ул и шу шахтауды таударын ифләп шу багышланган трек. Аңлашылды. Мына безгә һорау да килеп еткән, монда һорайлар. Сәлам студия, шундай кызык һорау бергем килә дигән. Ир егеттәр танышкан вакытта һеҙ Ҡурайҙа уйнаганыңды белгәс, ниндәй реакциялар барлыкка килә дигән. Башкорт егеттәре гөл респект тип әйтәм, хәҙер миңә әйтәләр, рәхмәт әйтәләр һәм уйнап ишеттерәңме, өйрәтәңме, мин әйтәм, әйе, әлбиттә, кил. Кил өйрәтәм. Һәм һин дә Мин әлбиттә дауна тотканым юк был Ҡурайҙы үҙемдең ҡулыма. Бер 5 йыл тирәһе. Любизар, молодец, молодец. Любизники, любизар, молодец, молодец. Айфарин. Рахмат. Әлбиттә, асын әйткәндә мин Һәйбәт. Тотканым булманы был инструментты кызганычка каршы. Әлбиттә, был бик аянаслы. Әлбиттә, был аянаслы. Ала бирһә, мин үҙемә Ҡурай һатып алып, һәрбер башҡорттың үҙенең өйөндә Ҡурай булырға тейеш дип уйлайым. Әлбиттә, мин үҙемдән башлап ебәрәм һәм иртәгә үк үҙемә Ҡурай һатып алам да, Ҡурай менән шөғөлләнә башлайым. Ярай. Уңыштар. Рәхмәт. Мына әлбиттә тауышлар бик матур гына икән. Мин үҙемде тыңлап ултырам, бик Күңелем булдымы әллә? Күңелем булды әлбиттә, сөнки Ҡурайҙы тотканым булманы һәм бөтәһендә. Һин ҡайҙан өйрәнгәнһең? Мин 1-нче класстан ук өйрәнергә тырыша башланым, сөнки минең агайым, ике туган агайым матур итеп торып Ҡурайҙа уйнай ине. Шул ук әйткем килә, Рәхимовтың классын бөткән ул, сәнгать училищеһында гел тыңлай торганым, гел оҡшай торганым һәм шунан мин ялап өйрәнә башладым. Әлбиттә, мин уйнай белмәйем, шулай да уйнап күрәттем һеҙгә, хөрмәтле дуҫтар. Беҙ инде һеҙҙән көтәбеҙ һорауҙар Земфираға. Һеҙ Башҡортостан 24 телеканалында әлеге мәлдә кемдәр ҡарап ултыралар музыка һөнмә төркө менән үҙегеҙҙең һорауҙарығыҙҙы яҙып ебәрә алаһығыҙ. Анда комментарий ҡалдырырға урын бар. WhatsApp һандары 937-850-4091. Был һандар буйынса WhatsApp аша үҙегеҙҙең хәбәрҙәрегеҙҙе еткерә алаһығыҙ. Бөгөн беҙҙә ҡунаҡта Земфира Рәшитова, ул да буһа Ҡурайсы ҡыҙыҡай, ул Бурж Халифта. Ҡайҙа? Ниндәй илдәрҙә булдың? Италия, Израиль, Палестина, Египет һәм Төркия. Төркия. Әйе. Ошонда илдәрҙә ул Ҡурай моңон яңратҡан, беҙҙең өсөн ул ҙур ҡыуаныс та һәм мәртәбәле лә тип уйлайым. Рәхмәт. Тағыла. Мына әлегә гастрольгә сығырға уйын юҡмы? Бар. Август шул яй башланды һәм йәйге гастрольдәр башлана. Кемдер менән сығырға уйлайһың? Ансамбль менән, бейеү ансамбль менән һәм бәләкәй оркестр менән. Беҙ Испания һәм Португалия ситтәргә китәбеҙ август айында. Димәк, һеҙ сит илгә сығаһығыҙ гастрольгә. Мин уйлағаным, һеҙ республика буйынса сығаһығыҙ дип. Әйе, республикала гастрольдәр булыр. Бәлки шул турахында мин пока уйламаным, сөнки әле ваҡытта сессия башланды. Шул уйҙар менән йөрөйөм. Башҡорт теле буйынса тағыла һөйләшеп үтеп киләһең менән. Башҡорт һин урыс мәктәптәрендә уҡығанһың. Әйе. Нисәнсе класс, нисәнсе синыфҡа тиклем, классҡа тиклем?
4 ел мин урыс мәктәбендә укыдым һәм 1 ел башкорт мәктәбендә, тагыла 2 ел урыс мәктәбендә һәм тагыла урыс мәктәбендә и 1 ел 20-нче мәктәбендә укыдым. Шул 20-нче гимназияла, Фатима Мустафина исемендәге гимназияла башкорт телендә һөйләшергә өйрәндем дигән. Юк, бәләкәй сактан мин башкорт телендә һөйләшәм, аңлайм. У минем өләсәем теле һәм у минем теле, чөнки мин башкорт. Аңлашылды. Хөрмәтле достар, безнең кызганычка каршы вакыт тамамланып бара. Мин һиңа шәхсән теләйм иҗади үрдәр. Рәхмәт. Озын гомер башкорт рухлы башкорт кызы булып калуыңды теләйм. Без, хөрмәтле достар, икенче аднага тиклем һезнең менән һау булашабыз. Ватан интернет радиоһында Ватан Лайф тапшырын тыңланыгыз һәм караныгыз. Һау булыгыз. Миңа тип тәңре биргән тиңемһең, тик һиндә күрәм бәхетемнең төсен. Берни дә ялламам һинең өсөн, кыланысым минем. Йөҙәреңдең матурлыгы алтындан, һәрбер һүҙең күңелемдә һаклана. Һиңә булган мөхәббәтем сагыла, йөҙәреңдә минем. Яним минең кил, күҙәремә ышан, кил, кил, һөйгән ярым килсә, кил, кил, мөхәббәтем миңа. Yılılığın birisi Tau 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 Taudan aşağı uçtam Tau taudan aşıp yine yettim Tau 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 yıldırı bulu Yanlarına kilem min Hining menen kaygılarda unuttum Yüreğimde hüyü menen yığıttım Handuvastan bir gajayip